Кем dünya кеше бүләк итә, кешегә якты дөньяны. Дайгылары кояш кебек кайнар, кем күңеле тулган айдан серле. Язасыман, назлы, ягымлы, шатлыкларын башкаларга бүләк, кайгыларга түзем, сабырлы. Кем елмая җәйге таң аткандай, балкып китә шундук тирә-як. Нәфислеге гөлләр сакланырлык, көләчлектә аңа тиңнәр юк. Кем куллары өйне, җирне ямли, изгелеге үлчәү тапкысыз. Ул әлбәттә яшәү чыганагы, тормыш яме әнкәй, хатын-кыз. Biz bulgan şakta әле бик нәни, тон йокусан hiç күрмәдең әни. Әни дип язып куйдым, яңа яуган аккарга. Токтамагыз, һич ярамый, әни сүзен таптарга. Кем матур күлмәктегез, кем ясый матур бизәкләр, кем сәмре ашлар пешер, кем безне искә төшерә, ул безнең әни. Җирдә миңа ни кирәк, әллүкиле көй кирәк, җирдә миңа ни кирәк, Тукай туган тел кирәк. Йөзем синең һәр вакытта балкып тора әнием. Ашуның тәмле исләр аңкып тора әнием. Безгә бүләк ясадык, иренне дә тарыштык. Безнең хезмәт куйган әйбер, зур бүләк дип уйлаштык. Багышлар безгә бар өметеңне, имездән татлы сөтеңне. Гөләш чәчәк атын өчен, бәхет шатлык атын өчен, әни кирәк, ит фатиры җирдә, кеше җирдә әни димәк. Җирдә миңа ни кирәк, әтидә әни кирәк, җирдә миңа ни кирәк, без яшәгәндә ой кирәк, җирдә миңа ни кирәк, әтидә әни кирәк. Нинди назлы, нинди эшчән синең куллар әнием, бөтен дөнья бүләк итә, алтын нурлар бәйләмен. Җирдә миңа ни кирәк, туган үскән ил кирәк, җирдә миңа ни кирәк, мәңге мин җир кирәк, туган үскән ил кирәк, мәңге мин җир кирәк. Ялый төнегем, ялый өнием, ялый тынычлап, төнне үткәр, әйбәтләп туклап. Безне мәктәп үстергәнгә әниләр, рәхмәт сезгә. Фәркат эшчән булганга әниләр, рәхмәт сезгә. Йокы татлы булсын өчен әни кирәк. Җир яңгырлардан саклар өчен, усаллардан яклар өчен әни кирәк, әни кирәк. Әни кирәк, әни кирәк. Аш тәмле булсын өчен, дөнья ямьле булсын өчен әни кирәк, әни кирәк. Кыендырдың син безне, киендердең син безне, безгә багырыңны өзеп бирдең син. Кырак барсаң күз алдында, һәр чак күңелеңдә яхшы, ул бизне якын кеше әни. Йөрәгемнең иң түрендә иң кадерле әнием, яхшылыкта, матурлыкта үрнәк миңа әнием. Бик зур үстем инде мин, әниемә булышам, үз ботинкамны үзем кияргә тырышам. Көннәр якы булсан өчен, якы татлы булсан өчен әни кирәк, әни кирәк. Әни минем матур, күзләре якты, көләч, шундый күңелле була, өйгә кайтып кергәч. Тыңлап бишек моңнарыңны, елавым басылган бит. Телемдә минем иң әүвәл әннә дип ачылган бит. Син әнием минем өчен бу дөньяга бер генә, елмаганда йөзләренә бар дигән нур бөркелә. Кадерле әниләребез, сезне бәйрәм белән котлыйбыз, сезгә бәхет, шатлык, исән-саулык телибез. Без сезне яратабыз.